Дуслар миннән бер вакыт сорадылар. Син балта чакларында алып баручы тамада талантлы Файзулланы беләсеңме дип. Шул вакыт мин уйга калдым һәм бик нык уялдым. Мин әлеге кешене белмидем. Соңрак бу кешенең бернинди дә тамада түгел, карбыз сатучы булганлыгы ачыкланды. Дуслар миннән көлгәннәр. Ләкин бу мөһим түгел. Шоу-бизнес яңалыкларына алданып, аларны кай вакыт истән чыгарып җибәрәләр. Аларны көн саен зәңгәр экраннардан да күрсәтмиләр. Алар гадәти мәҗлесләрдә алып баручылар, җырчылар, фотографлар һәм видеографлар. Без бу хәлгә бераз төзәтмә кертергә уйладык. Минем исемем Ирек Фатыйхов, зур баян тапшыруы. Без башлыйбыз. Бишенче урында яшь креатив фотограф Кукмара егете Рамил Газизов. Рамил күптән түгел үзенең The Light фотостудиясын ачып җибәрде. Әлеге фотостудияда ул беренче фотосессияны дуслары Мәзискә төшергәннәр. Игътибар итегез, дуслар, Мәзис шул кадәр үз эшенә бирелгән, хәтта ул фотосессия вакытында да наушниклардан Хәмдүнә Тимергалиеваның Галигә барам әле җырын тыңлап маташа. Галигә барам әле. 4нче урында талантлы алып баручы җырчы диджей Данис Гайфуллин. Instagram шилтәренә ул үзенең дусты коллегасы Расих Галимҗанов белән төшкән фотографиясын урнаштырган. Игътибар итегез, дуслар, әлеге фотографиядә Данисның авызы Расихныкына караганда бераз ныграк йырылган. Ни өчен алай дисезме? Бик гади. Данис үзенә чәй ясаган, Расих абысына ясарга оныткан. Шуның өчен ул үзенең чәен тотып, аны кызыктырып утыра. 3нче урында шулай Кукмара егете фотографлар арасында туйда иң узак утырып тору буенча Татарстан чемпионы Ирек Мутыйгуллин. Ирек Instagramда үзенең сыйфатлы фотографиялары белән һәр чак башкалардан аерылып торды. Әле дә ул Instagramга үзенең дусты, коллегасы шулай Кукмара егете саксофонист Нәбиулла белән төшкән фотографиясын урнаштырган. Нәбиулла гомере буе Кукмара итек фабрикасында итек баскан. Һәм андагы кара сарыкларның җын төсмере вакыт белән аның үзенә дә күчкән. Икенче урында данлыклы балтач фотографы Марат Мукминов. Марат Мукминов күптән түгел Иван Заманухинның туй фотографиялары буенча мастер-классында булып кайткан. Заманухин заманил Мараты. Әлеге мастер-класста Марат илһамланып китеп, сатып алган өр-яңа кыйммәтле объектив. Элекеге фотографиялары Маратның менә шушындыйрак булса, яңа объектив ярдәмендә ул менә шушындыйрак сыйфатлы фотографиялар төшерәчәк. Әфәрин, Марат, көтәбез синнән яңа фотографиялар. Беренче урында данлыклы, талантлы җырчы диджей Инсаф Марданов. Инсаф Instagram шилтәренә үзенең видеоларын, фотографияларын еш куймый, ләкин куйса бик шәп куя. Ул гаилә кешесе буларак, күптән түгел Instagram шилтәренә үзенең улының актив сәламәт яшәү рәвеше алып барган 3 видеосын урнаштырды. Беренче видеода улы Раян Дисаттан кайтканнан соң круг буйлап бик актив рәвештә чабып йөри. Икенче видеода әлеге хәрәкәт дәвам итә, ләкин Раянның футболкасы юк. Өченче видео. Әйдәгез, дуслар, комментарийларсыз гына карыйк. Әле Instagram шилтәренә эләкмәгән 4нче видеода бар. Әлеге видеода Инсаф улы Раянга кушылып бергә йөгерә. Әлегә менә шулар, дуслар. Сау булыгыз.